Дәгъвашының иминиятләштерелгән фатирын өстәге катта яшәүче күршеләре су бастырган. Иминият компаниясеннән су басканнан соң фатирны тулысынча су басуга кадәр булган хәлгә китерү өчен җитәрлек булмаган суммадагы акчаны алгач, дәгъвачы түләнеп бетмәгән иминият акчасын түләттерү турында дәгъва белән судка мөрәҗәгать итә. Бу очракта проблема бөтенләй булырга да тиеш түгел кебек. Тик җавапчы дәгъва белән риза түгел. Бу ситуациядә нишләргә? Закон кем ягында һәм ни өчен? Бу хәлләрне бүген судья Әнәс Нуриев тикшерәчәк. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгыз да утырыгыз. Фатирны су басуының нәтиҗәсендә китерелгән зыян өчен 121 мең сум күләмендә түләнеп бетмәгән иминият акчасын, 30 мең сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү, штраф һәм дәүләт пошлинасын түләү чыгымнарын түләттерү турында Исхаков Илсур Калягбер улының гарантия иминият компаниясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Сәркәтип якларның килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, якларга хәбәр ителде, алар утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып башкарыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Үзегезнең шәхесне раслаучы документларыгызны тапшыруыгызны сорыйм. Эштә катнашучы затларның процессуаль хокуклары һәм йөкләмәләре аңлатыла. Россия Федерациясының Граждан процессуаль кодексының 35 һәм 39 статьялары нигезендә эштә катнашучы затлар эш материаллары белән танышырга, алардан үземтәләр ясарга, күчермәләрен төшерергә, кире кагуны билгеләргә, дәлилләр китерергә һәм аларны тикшерүдә катнашырга хокуклы. Эштә катнашучы затлар үзләренә кагыла торган барлык процессуаль хокукларын намуслы файдаланырга тиеш. Яклар, сезгә сезнең процессуаль хокуклар аңлашылдымы? Аңлашылды. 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 Рәхмәт. Судка ышанасызмы? Кире кагулар юкмы? Кире кагулар юк, ышанабыз. Кире кагулар юк, ышанабыз. Рәхмәт. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы үзегезнең дәгъва таләпләрен хуплыйсызмы? Хуплыйм. Җавапчы, сез дәгъва таләпләрен таныйсызмы? Юк, танымыйм. Аңлашылды. Тыныч юл белән бәхәсне җайга салырга теләгегез юкмы? Юк, теләмибез. Юк, теләмибез. Аңлашылды. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә, трибунага узыгыз. Мин Пионерлар урамындагы йортның 2нче катында урнашкан фатир милекчесе. Шулай бер көнне кич белән эштән кайтып керүемә түшәмнән тамчы тама. Яраткан күршемә рәхмәт, бөтен фатирны су баскан. Су басу нәтиҗәсендә фатирга зур зыян килгән. Бик кызганыч, әле 1 ел элек кенә фатирны сатып алган идек. 4 ай элек ремонтны бетердек. Менә хәзер шушындый галәмәт. Ярый әле таныштар киңәше белән гомумән башка фатир милекчеләр белән аралашып, судлашып йөрисе булмасын дип, гарантия иминият компаниясенә фатирымны иминиятләштергән идем. Иминият ишарага килеп чыга калса, иминиятчы белән бернинди проблема килеп чыкмас дип өметләндем. Әмма алай булып чыкмады. Фатирыгызның мәйданы зурмы? 80 квадрат метр. Шуның күпме өлешенә зыян килде? Яртысыннан артыграгы, хөрмәтле суд. Коридор, ванна бүлмәсе, кухня, аңлашылды. Фатир хуҗасына мөрәҗәгать итәргә теләмәвегезне әйттегез. Сезне нәрсә белән куркытасың шул аралашу? Куркытмый да инде. Болай гына бәйләнәсем килми. Менә шуңа күрә иминиятләштердем дә бит. Сезнең иминият шартнамәсе буенча нәрсәләр иминият объекты булып тора? Мин җавапчы белән Prestige Plus программасы буенча фатирымны төрле бәла казалардан иминиятләштерү шартнамәсе төзедем. Полис 12 айга гамәлдә. Гомуми иминиятләштерү суммасы 755 мең сум иде. Мин иминият премиясын түләдем. Сезнең шартнама буенча башка биналардан су үтеп күрүдән саклау да кертелгәнме? Һәм икенче сорау, су басу нәтиҗәсендә нәрсәләргә зыян килде? Әйе, минем тулы пакет су басуны гына түгел, янгын очраган да үз эшен ала. Менә су басу нәтиҗәсендә түшәмнәр зыян күрде, абойлар йыртылып төште, идәннәр, линолеум, балар барсы да гамәлдән чыкты. Әле диван белән стенкага да зыян тигән. Кирәк булса, минем документларым бар, хөрмәтле суд. Аңлашылды. Сез
нинди чаралар күрдегез һәм сезнең фатирыгызны су басуны исбатлаучы нинди дәлилләрегез бар? Хөрмәтле суд, менә шушы фатирыма килеп кергәч, тамчы тамганын күрдем дә, өске катка күршемә менеп киттем. Кызганыч, фатирдан беркем дә ишекне ачмады һәм инде мин шул вакытта фатир хуҗасының үзенә шалтыраттым. Телефонын әлбәттә табырга бик уңай булмады. Кешеләр аркылы гына табып, аңа шалтыратып, аның белән әңгәмәгә кирдем. Әлбәттә ул әле бик тиз генә килеп җитмәде. Шуннан соң инде ул килеп җитәр алдыннан идарәче оешма вәкилләрен дә чакырдым. Белеп булмый бит дөнья хәлен. Алар белән бергә күрешкәннән соң инде менә без шушы актны төзеп, ни өчен су минем фатирда барлыкка килгән һәм ни өчен су баскан аларын тикшердек. Һәм акт нигезендә су басуның сәбәбе шушы фатирда су җылыткычның каптыргычлары гамәлдән чыккан булган. Һәм алар өзелеп төшеп, полипропилен торбаларны эштән чыгарганнар. Шул полипропилен торбаларның суы минем фатирга турыдан-туры кергән. Һәм менә күреп торасыз, никадәр минем фатирымда зыян. Әлбәттә, менә бу документларны рәсмиләштергәннән соң мин инде иминет компаниясына мөрәҗәгать иттем. Иминет компаниясы моны иминет эшчәрагы буларак теркәде, әмма иминет суммасын гына бик кичкенә итеп миңа түләде. Аңлашылды. Сезнең документлар бар дидегез. Суд сәркәти башы зинһар тапшырыгыз ул документларны. Һәм чыгышыгыз буенча тагын бер сорау. Нинди зыян күрдегез сез сезнең су басудан? Хөрмәтле суд, менә шушы су басу аркасында минем кухня, коридорда барлык түшәмнәр гамәлдән чыкты, гипсокартон бөтенләй юешләнде. Әлбәттә, шул гипсокартоннардан аккан су абойларны куптарды. Абойларым һәрбер рулоны 4000-нән дә ким түгел. Һәм менә әйтеп китәсем килә, шул су яңадан әле стеналары аша үтеп, бөтен идәндәге булган паркетны да юешләгән. Һәм паркет кабарган. Паркетны тулайым алганда фатирдан бөтенләй алыштырырга кирәк. Аның 1 квадрат метры 5000 сум. Әле бит алай гына да түгел. Күрәсез, менә буларны эшләр өчен миңа бит хезмәтче алырга кирәк хәзер. Аны хезмәт хакын алырга да түләргә кирәк. Шуңа күрә мин иминет компаниясының бу түләве белән килешмим. Абыйлар шул кадәр кыйбат торалар диемме? Бу кыйммәт түгел әле, менә сезнең су җылыткычы аркасында минем фатирым бөтенләй суда йөзә. Әлбәттә, арзанлы әйбер алганым юк. Мин һәр вакытта да сифатлы әйберләр генә алам. Сифатлы әйберләр һәр вакытта да кыйбат була. Сезгә иминет компаниясы бик аз түләдеме? Әлбәттә, хөрмәтле суд, алардан вәкил килде, барысын да карады. Иминет компаниясының вәкиленең карау нәтиҗәләре белән актны мин сезгә тапшырдым. Бу вакытка мин кул куймадым. Чөнки анда дөрес булмаган мәгълүматлар бар дип саныйм. Мин бит инде ул вакытта ризасызлык белдергән идем. Üçüncü zat, судка хөрмәт күрсәтүегезне сорыйм. Сезгә чыгыш ясарга вакыт биреләчәк, шунда үз позициягызны аңлатырсыз. Дәгъвачы дәвам итегез. Иминетләштерүче 300 мең акча түләде. Документлар арасында әлеге сумманы түләү турында күчермә дә бар. Әмма бу сумма җитәрлек түгел. Бу фатирга шул кадәр күп көч кергән иде. Хәзер анда йөзеп йөрергә була. Кыскасы, хөрмәтле суд, шора күрүегезне сорыйм. Матур сүзләр язып, рекламаларын ябыштыралар да, аннары эше башлангач бөтенләй башка булып чыга. Хөрмәтле суд, минем вәкилемне тыңласагыз иде. Дәгъвачы рәхмәт, утырыгыз. Сезнең вәкилегезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, без иминет компаниясы тарафыннан түләнгән акча ышаныч белдерүченең фатирын су басуга кадәр булган хәлгә китерү өчен җитәрлек түгел дип саныйбыз. Түләнгән сума белән килешмичә, без су басудан килгән зыянны бәйсез бәяләү өчен суд тарафыннан суд барышында эксперт компаниясына мөрәҗәгать иттек. Бәяләмә нигезендә су басудан китерелгән зыян 421 мең сум дип саналган. Шуңа таянып, ышаныч белдерүчем тагын өстәмә 121 мең сум акча түләү турында дәгъва белән мөрәҗәгать иткән. Тик кызганычка каршы иминет компаниясы аның мөрәҗәгатен игътибарсыз калдырган. Шуннан тыш, иминет компаниясына бәхәсне тыныч юл белән хәл итү өчен дәгъва җибәрелгән иде.
Ләкин җавапчы тыныч юл белән хәл итү турында барлык тәкъдимнәрен дә игътибарсыз калдырды. Дәгъвачы вәкиле, җавапчы үтенечнамәсе буенча суд тарафыннан экспертиза белгиләнгән иде. Сез ул экспертиза белән танышмы? Әйе, без шул экспертиза белән таныштык. Ул экспертиза нәтиҗәләре белән ышаныч белдерүчемнең фатирын су басу югары каттагы фатир милекчесе гаебе белән килеп чыкканлыгын раслаган. Һәм зыянның гомуми суммасы 391 мең сум дип саналган. Демәк, безнең сезнең экспертиза буенча 421 мең килеп чыга, а җавапчы тарафыннан билгеләнгән экспертиза 391 мең. Әйе. Ләкин безнең үтенечнамә буенча ясалган экспертизага таянугызны сорыйбыз һәм җавапчыдан өстәмә 91 мең сумны таләп итүегезне сорыйбыз. Һәм кулланучылар хукукларын яклау турындагы законның 13-нче статьясы нигезендә кулланучының таләпләрен ирекле рәвештә канәгатьләндермәгән өчен кулланучы файдасына суд тарафыннан куелган сумманың 50% күләмендә штраф түләттерүне сорыйбыз. Сезнең беттеме? Әйе, әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, без дәгъва белән бөтенләй килешмибез. Мин гарантия иминiyet компаниясы җаваплыгы шикләнгән җәмгыять директоры. Без зур, җитди, вакыт белән сыналган компания. Мин дәгъвачының безгә ачулы булуын чыннан да аңламыйм. Бездә профессионаллар эшли. Безнең эксперт барып бәя бирде һәм без тиешле сумманы түләдек. Сөйләгәндә сезнең барысы да әйбәт. Эшләгән вакытта бөтенләй икенче төрле күренә. Мин сезгә иминiyet акчасын түләдем бит. Дәгъвачы, зинһар тынычланыгыз. Җавапчы дәвам итегез. Түләүдән бош тартылмагандыр бит. Безнең бәяләмә нигезендә түләнгән. Минемчә, лаеклы түләү алгансыз. Шуның белән бергә суд экспертизасы нәтиҗәләре буенча суд карары кабул ителгәнчә 300 меңнән тыш ирекле рәвештә без сезгә 91 мең сум күләмендә тулысынча зыянны капладык. Бу хакта сез үзегез дә, сезнең вәкилегез дә хөрмәтле судка берни әйтмәде. Нинди түләү тагын? Миңа бернинди акча да күчмәде. Дәгъвачы, демәк, җавапчы сез тулаем алганда 391 мең сумны дәгъвачыга түләгән дип саныйсыз үзегезне. Документларыгыз бар? Бар. Так, суд сәркәтибе аша тапшыруыгызны сорыйм. Хөрмәтле суд, безгә дә танышу өчен документлар кирәк. Дәгъвачыга да әлбәттә документларыгызны тапшырыгыз. Җавапчы дәвам итегез. Дәгъвачыга иминiyet түләүләре вакытында түләнгән. Шулай ук суд экспертизасыннан соң дәгъвачыга тагын өстәмә дә түләнгән әле. Без үз абруебызны саклыйбыз. Мин дәгъвачы үз хукукларыннан явызларча файдалана дип саныйм. Судтан әхлакый зарарны компенсациялау турында таләпләрне канәгатьләндерүдән баш тартуны сорыйбыз. Чөнки безнең гамәлләр дәгъвачыга әхлакый зарар китермәгән. Шулай ук штрафны киметү турында да үтенәбез. Әллә бит сез миңа штрафта түләргә тиеш. Нинди үтенеч тагын монда? Аңлашылды, дәгъвачы. Җавапчы сезнең беттеме? Безнең бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт, утырыгыз. Дәгъвачы вәкиле, документ белән таныштыгызмы? Хөрмәтле суд, безгә документларны тикшерү өчен вакыт кирәк. Шуңа күрә процессны кыска вакытлы туктатуга игълан итүегезне сорыйбыз. Аңлашылды. Дәгъвачы гаризасы нигезендә суд утырышында тәнәфес игълан ителә. Сергей Акберович, документта шундый счетка акча килгән дип куелган. Сез бу счетны таныйсызмы? Бу счет минеке түгел, бу хатынның счеты. Бәлки аңа шалтыратыргадыр хәзер. Әйе, белешегез. Каралы хатын, хәлләр ничек? Ничек? Тәртип, нәмәме? Ни, анда сиңа алай-болай акча күчмәгәнме? 91 мең. Шул иртәгәдән гидер акча күчкән, мин сиңа әйтергән калмам. Все аңлашылды, рәхмәт, яма. Сергей Акберович, теләсәгез, без процессны хәзер тәмамлый алабыз. 391 мең сум ул әйбәт иминләштерү суммасы. Яки эшне ахырына хәтле алып барабыз һәм 30 мең сумны түләттерергә сорыйбыз. Минемчә дәвам итәргә кирәк процессны. Ярар, аңлашылды. Процессны дәвам итәбез. Якларның
Өстәмә аңлатмалары бармы? Әйе, бездә бар, хөрмәтле суд. Рәхметегез. Хөрмәтле суд, именият түләбен кайтару суммасы өлешендә дәгъва таләпләрен ачыкларга телибез. Эксперт компаниясының бәйләмәсе нигезендә фатирга су басудан китерелгән зыян 421 мең сум дип саналган. Шуны исәптә тотып, без өстән тыш 30 мең сум сорыйбыз. Демәк, 421 мең именият компаниясы капланган бәя 391 мең килеп чыга безнең. Әйе, шулай. Демәк, шул 391 меңнән өстән тагын 30 меңне каплауны сорыйсыз. Әйе. Россия Федерация Граждан кодексы нигезендә иминләштерелгән мөлкәткә шартнамәдә каралган вакыйгалар аркасында килгән зыянны имениятче шартнамәдә билгеләнгән сума шикләрендә түләргә йөкләмә ала. Аңлашылды. Рәхмәт. Утырыгыз. Җавапчы, сезнең өстәмә аңлатмалар бармы? Өстәмә аңлатмалар юк. Аңлашылды. Хәзер сүз мөстәкыйль таләпләр белдермәүче өченче затка бирелә. Хакимова Амина Самат кызы, сез бирегә трибунага чакырыласыз. Эшкә карата нинди каршылыкларыгыз бар? Хөрмәтле суд, мондай бәхәсләшергә мөмкин булмаса да, мин үз гаебемне кире какмыйм. Тик китерелгән зыян күләме белән дә килешмим. Мин бит аларның актларына кул куймадым. Акытта фатирны су басканчы булган техник торышы исәпкә алынмаган. Шулай ук идәннең 1 квадрат метры 5 мең сум торалама. Ул нәрсә алтыннанмы? Мин менә кибеттә шул юкны күрдем, квадрат метры 800 сум тора. Бәяләү нәтиҗәләренә ышанмыйм. Бәяләү нәтиҗәсенә ышанмагачтан сез яңа экспертиза турында үтенечнамә белдерәсезме? Бәлки үтенечнамә белдерермен дә. Сез аңлыйсызмы, үтенечнамә белдерсәгез, сез аны үз хисабыгызга үткәрергә тиеш. Минем хисаптанмы? Әлбәттә, суд барышында 2 экспертиза үткәрелде. Берсен дәгъвачы үз хисабына үткәрде, берсен җавапчы үз хисабына үткәрде. Әгәр дә сез өченче зат буларак үз хисабыгызга экспертизаны үткәрергә уйласагыз, әлбәттә, рәхим итегез. Ләкин эш материалларында булган экспертизага ышанмаска бернинди нигез юк. Алар законга туры килә. Әмма ләкин теләгегез булса, үтенечнамәне белдерә аласыз. Судта мин бары тик ремонт бәясен төшерүнең сорыйм. Аза материалы алып та шундый ук ремонт ясатырга була. Сезнең позиция аңлашылды. Сезнең биттеме? Әйе, бетте. Рәхмәт. Утырыгыз. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Фикер алышуларда дәлилләрне, яңа дәлилләрне китерергә мөмкин түгел. Дәгъвачы вәкиле. Таләпләрне хуплыйбыз. Аңлашылды. Җавапчы. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Аңлашылды. Суд эш материалларын тикшерде. Карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Фатирны су басу нәтиҗәсендә китерелгән зыянны каплау турында Исхаков Илсур Галякбар улының гарантия именият компаниясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасын өлешчә канәгатьләндерергә. Фатирны су басу нәтиҗәсендә китерелгән зыян өчен 30 мең сум күләмендә түләнеп бетмәгән именият акчасын, әхлакый зарар өчен 1 мең сум күләмендә компенсация, 6 мең сум күләмендә бәяләү чыгымнарын, 15 мең сум күләмендә штраф түләттерергә. Дәгъваның калган өлешен канәгатьләнүдән баш тартырга. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша 1 ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Шуның белән процесс тамам. Бүгенге сюжет киң таралган тормыш хәле. Дәгъвачы вакытында уйлап, үзенең фатирын именият компаниясында имениятләштерелгән. Шуңа күрә өске фатир милекчесе бу эштә мөстәкыйль таләпләр белдермәүче өченче зат булып тора. Именият компаниясе җавапчы. Дәгъваның төп сәбәбе ул ремонт бәясе белән килешмәү. Суд барышында 2 экспертиза үткәрелә. Суд эш материалларыннан чыгып, дәлилләрнең бәйләнешеннән чыгып, кулай дип санаган дәлилне сайлап ала. Кулланучылар хокукын ирекле рәвештә үтәмәгән өчен
именият компаниясына шулай ук 50% штраф та сала.